Башкача башлады мында видео төшөрөбүз деген. Мен мында быча көрөм го. Мен мына былай айтып турам. Selam dostlar, selam kızlar. Подкастның шираттағы шығалышын башлайбыз. Бүгін бізде яңа трио. Ол да болса мен Ильяс, Рәфиде һәм Рәйдә. Подкаст шықмаған арада сіздің нендей жаңалықтарыңыз болды? Нәрселер өзгерді? Так, ол біздің қойшан шықты соң әлі. Шул сұраудан башлысы келе. Сентябрь азағында. 3 атна бугай. Демек 3 атна. 2 атна давамында яздырды. Қандар 3 атна яздырма? 5 атна ішінде 3 шығарылыш. Бұл біздің шәхси рекордымыз. Рекорд. Олға таба да шулай болсын иде. Біздің чөнки тыңлаучылар бар. Язучыларыбыз бар. Үзгәрешләр булды. Иң соңгы үзгәрешләр яңалыкларга килгәндә, мин үзем өчен әйтер идем, Казан марафонында катнашуымны, чөнки Ниндидер Рәфидә монда юлы хәзер. Мин анда 21 километр дистанцияны йөгердем инде һәм әйтеп китәсем килә, бөтенләй башка хис кичерешләр алдым. Менә гадәти тормышта алмаган хис кичерешләрне. Башта мин гомумән марафоннарга ничектер скептик кар идем. Мәсәлән, үземне узган елны хәтерлим, лентада Казан марафоны турында яңалыклар барлыкка килгәч, уйлыйдым, менә ул урамда да йөгереп була бит, ник кешеләр башка кешеләр белән йөгерергә кирәк дип. Ләкин үзем марафонда катнашкач, башка кешеләр белән йөгерү үзең генә йөгерү белән тәңгәл түгел, чөнки башка кешеләр белән йөгергә күпкә рәхәтрәк. Мондай вакытта да рәхәт идем. Менә пандемия вакытында кеше белән йөгерү. Аны турында бер көндә уйламадым. Уйламады? Әлбәттә, стартта һәм финишка килеп җиткәч, син маска киергә мәҗбүр идең инде. Ләкин йөгергәндә әлбәттә маскасыз йөгерәсең. Саклану чаралары үткәрүчеләр тарафыннан үтәлде. Анда маскалар бар иде, антисептиклар бар иде. Булай барлыгында 10 меңнән артык кеше катнашты. Сиңа бер генә сорау бирим әле. Син менә марафонда да катнашмадың дисәң һәм тиз генә 21 километр, нигә теге киченәсеннән башламадың? Мин бит Йөгерәсең име булай? 6 айда монда инде йөгерәм. Һәр көнне тренировка бар дип әйтәсем килә. 2 көннән артык калдырырга тырышмам, ягъни атнасына 5 тапкыр йөгерәм. Шуңа күрә мин инде үзем гадәттә 10 км йөгерәм тренировкаларда һәм шуңа күрә 21 км. Әлбәттә, азакта авыр булды, ләкин организмга стресс килмәде дип әйтәсем килә. 21 километрны тамамлаганда инде уйлыйдым, 42 километр ул бөтенләй күп бит, мин моны йөгермәячәкмен дип. Ләкин менә хәзер уйлыйм, киләсе елга мин 42 километрны йөгерәчәкмен. Белмим, Казанда булыр микән, чөнки марафоннар Россиянең күп шәһәрендә уза, һәм әле Сезнең районда узамы ул? Әлбәттә узганын беләм. Анда кросс Бездә дә уза, Ачада уза. Әйме? Марафон? Шул Тимерман иштәле? Юк, аны дибедем, Кросслар бүтән шәһәрләр буенча уза, ләкин марафон ул теге олы шәһәрләрдә генә уза инде. Казан марафоны шул яктан уңайсыз, ул киләсе елга майда булачак. Кыш көне марафонга әзерләнү бик авыр. Ягъни кыш көне син үзеңне әзерләй алмыйсың марафонга, чөнки анда кыш көне чаңга бит. Һава торышы да салкын, шуңа күрә иң уңай вакыт, иң яхшы вакыт марафонга әзерләнү ул яз башы һәм җәй көне. Һәм инде син үзең марафоныңа я сентябрьдә, я октябрьдә йөгерәсең. Аның өчен иң уңайлы марафон ул Мәскәү марафоны. Ул марафон сентябрьдә уза. Рәфидә, син ник бара алмадың? Моны әйтергә ярый инде хәзер, икенче дулкын бара бит инде. Мин авырдым. Ул җомга көне иде бит. Мин нәрсә белән авырганымны белмим. Монда Рәйдә белән язга шиткәр китәргә кирәк. Маска кигез дидем мин сезгә шуңа күрә. Мин температура белән авырдым да инде һәм истәм сизмәдем. Ильяс масканы алып бир әле. Эш көн авырдым мин, ләкин алай теге караватта ятып түгел инде. Нигә дәресләр görдең син? Килмәдем бит, бу бит кайтып кит. Мин җомга көнне дәрескә дә килмәдем, марафонга бармадым, мин бер кая да бармадым, өйгә кайтып киттем. Мин инде уйладым, әйтәм, хәзер мин 2 атна ятачакмын, миндә коронавирус дип, өйгә кайтып шулай дип әйттем, ләкин бәхетемә дип әйтик инде, мин тиз терелдем, авырга язмасын. Шул сәбәпле калдырдым, ләкин пакетты үземдә Аллага шөкер. Мин ул марафонның, син йөгергән марафонның пакетын яратам күбрәк. Менә мин ул синең сторисың караган идем, нигә ул синдә сары төстә? Пакеты сары төстә. Белмим, 3 километр булгандыр бәлки. Анда төрле пакетлар булгандыр, белмим. Шунысы әрәп калмады дип әйтәм. Безнең дистанциядан да ни биргәннәр башка төстәге пакет. Сезнеке башка инде, син 21 белән 3-не чагыштырма инде. Ансыз да инде миңа теге әзрәк. Менә чыгып торсам аладыр. Юк, без киләсе син чакырмакчы булабыз. Киләсе елда 5-6 айда була.
Сен нәрсе өзгердісің? Егер де бірінде тоғымпын деп мен ойлап тапмаса, ойлап тапмасар деп менде барлыққа келмесе. Міне біз Ильяс үйгергенде мен үйгірмей шақырып айтқанда деп әйтегенде сен нәрселер болды. Бір нәрсе болмады. Бір нәрсе өзгермеді. Жолға өзгермеді. Юк, алдалайым менің бір хобби барлыққа келді. Ол да болса гитарда ойнарға үйрену. О, шәп. Әлі нәрсе ойнай білесің келді? Гитарда ма? Алый паруса. Менде ең бірінші ойнадым. Өзім қабыл еткенше мен бүтін күйіне өзімше ойнай білемін. Аллаға шүкір. Ижат. Білмеймін, үйренем бар. Гитара бар, Мақсус алдан үйренерге өзіңе. Yok, abinaqı var. Ağlığa qoytqaş oynayım. Şəhərdə yox, alda var. Nə şunu öyrənirgə tiləyim var. Şol bindəki tüp özgərişdir. Şu işatını devamında olam. Мен сізге бір бересін келі. Вау, бұл бик не, көтермеген? Сіз шоққатығыз. Шоққатығыз? Біз бітәлі білмейміз. Көрмеген болып қыланығыз енді. Әбза көрдік мі? Сені Нендер қызылай бітіп тұрасың енді шыны көрдік. Нексен бұны олдалық бермеді? Мен кеше 5 сымға закатқа сатып алдым. Кстати, татаршасы тәржемесі бардыр бейтаның? Нәрсен закат қыстырғыш? Қыстырғыштар. Китап қыстырғыш? Таткасының мақсус қыстырғышы. Таткасының тышлығында, әгер де иқтибар еткенсіз, еткен болсағыз, YouTube-тағы обложкаларда Таткас сөзі қызыл фонда жазылған, һәм шындай шрифтта. Рахмет. Һәм бірсі Шолпанға. Шолпанға сәлем. Лекен Шолпан бүгін біздің білен жоқ. Бұлай қойып тұрсың әрі ме аны? Мен аңа бер алам. Әпме? Алайса, берексің. Яқшы. Һәм біз башлаймыз, қызлар. Сіздің диетарда отырғаныңыз бар ма? Шол сұраудан башқысы келе. Мәселен, менің өзімнің жақсан диеталарға қарашым шундай. Анда шейлі диеталар, дорулы диеталар, батлы диеталар, анда қойбір кішілер батлар шейлер. Һәм мен андай диеталарға шанмайым. Алар мен қалса вақытлығына эффект берешек. Ләкин анар енді сен әгерде мәселен көпмедер килограммыңы жоғалтырға мақсат қойғансың екен, ол килограммалар кері қайтарған. Ең яқшы эффектлі диета ол менің қалса физик һәм кардио күнігілер. Тем более, когда профидер енді. Сіздің диеталарды тұтқаныңыз бар мısın? Мен керісінше тозару үстінде ішіліп мақсат. Yok, şınaqta менің ауырлық жиясым келе. Ауырлық жүйден түгіл, әзірек гәуде yoğunun қарағанда мен өзімні ябық деп санаймын. Ләкин диетаға келгенде, нешіктер мәктепте оқыған уақытта ол диета деп әйтіләдір ме анам нәтігі рецептта диета деп жазып жіберген әрі дейінде ошқазаны ауырғанға көреген отырған едім. Анда шу дарулар исемлігі дейінде нәрсе ашарға керек. Дұрысын айтам, мен аны ашамадым, мен барыбір өзімнің мойлай ашадым барыбір. Анса менде де бар еді. Менде 16 yaşta болай хронический гастрит қойдылар. Анда табиб айтты енді мойлай білер ашама, анда күнні 3 тапқыр ашарға керек деп. Әлбетте ол талаптан өтемедім. Даруларны ішкенсіңдір енді? Даруларны көпме неше бір-екі атына іштім болғай, енді нары бітті. Менің де шул. Мене диета шулайырақ еді, мен бәлкі шуңа тазармағымдыр, келесінше бірат ештірімді ол. Сенің райда диеталарда отырған бар ма? Қарт кіші келе айтебен, ешақта болғандыр енді әйел. Қатырлейм, 10-шы класста ұлышмасам. Мен бик аты артып кеткен, емнің өзіме артып кеткен шекелі килограмм көбейген кебек. Ләкин yanınдағы кішілер олай демеді, әммеді, ләкин мен диетаға отырған идім. Бұл шақта yanınдағы кішілер алдалы. Білем, шақтай алдайлар екен онда қазір. Сені өпкелетмес үшін. Жоғар, нашар ұйықтай олғанламай, әмін сені өпкелетмес үшін. Сенің кайфың бұзылмасын үшін. Менің диета, мен индір диетологлар білен сөйлешіп нәрсе ішлемедім, шул индіртіқа кіресін үшін нешік тезгіне ябығырға. Но анда әлбәтте физик күнігілер шыға, ләкин 10-шы класста енді ол не физик күнігілейді анда. Мен нәрсе, пішкен ризықтан, қомыр ризығынан туылсынша... Пішкен ризықтан неше ол? Міне қомыр ризығынан деп айту. Анан туылсынша баштарттым. Қызық болды, пішкен ризықтан баштарттым. Ризықты баштарттым. Нәрселерге қора бұдай, суда пішкеніне шындай ризықарғына үстінік бердім. Ләкин оны көп барма, мен 5-6 күнге төздім, ондан соң бітті. Ләкин мен анда 2 килограмм қоя бақтым. Мен қазір қомыр ризаға ашамын шылайық.
Мен өзімді диетада отырдым деп санамаймын, ләкин апрель башында миңа йогаға керек деген мақсат қойдым өзіме. Әлбәттә, ол башта мақсат барлыққа келмеді. Мен спонтан рәвештә йөгерә башладым һәр көнне инде. Һәм бер ай үткәч инде үземнең ашау гадәтләрен үзгәртергә кирәк дип планга киттем инде. Һәм төрле видеоблогерларны карый башладым инде, төрле шулай ук сайтлардагы мәкаләләрне укыдым инде. Һәм ул шудан башлап минем ашау гадәтләрем үзгәрде. Моңа керә беренчедән балдан башлаттым. Гомумән чәй эчәргә бернинди балай бер дә алмыйм. Шулай ук әгәр дә беренчесен сатып алганда, аның составын карыйм. Һәм әгәр дә мәсәлән алдынгы урын анда битендә гадәттә нәрсә күбрәк шул алданрак язылган инде. Һәм әгәр дә алдынгы рәтләрдә шикәр бар икән, алмыйм инде. Тагын шикәрне мин нәрсә белән алмаштырам? Бал белән. Иртән шулай ук гадәткә керттем. Кайбер көннәрдә әлбәттә алай килеп чыкмый. Һәр көнне син теләгәнчә бара алмый. Шулай да гадәттә мин бутка ашарга тырышам, ул да булса Геркулес. Геркулесны су белән пешергәч, аны курып килешкән ашап булмый. Шуңа күрә нәрсә беләндер булса баларга кирәк. Аны инде шикәрне миңа бал алмаштырам. Тагын рәйдә икенче камыр ризыкларыннан баш тарттым. Әлбәттә, баш тарттым дип тулысынча әйтә алмыйм, чөнки авылга кайткач ашарга туры килә, чөнки әни пешерсә, аннары син аны ашамасаң, әни үпкәргә мөмкин. Нигә ашамыйсың дип. Шуңа күрә ашарга туры килә. Мин дә эш пешмәгә ашамыйм, әни гел үпкәли. Хәтта авылда да ашамыйсың әле? Юк. Нигә? Белмим. Ярмыйсың? Эш пешмәгә ашамыйм, мен нигәдер. Мин аны белмим. Әле шашыйсың име? Әле шашыйм. Алар бит инде барып бер. Юк. Эш пешмәк башка төрле булыр. Ул бәлки нигә бәйледер. Чебиденән булса ашыйм мин аны. Ой, Тавык итеннәндер. ярар инде тавык чебидник. Шеби бит ул бәле кирәк. Бе булсын инде барыр ит инде. Бездә чебид инде ярар тавык итеннән. Менә шул. Нимә карантин сине ябыктырган? Карантин түгел инде. Карантиннан соң да әле. Күбрәк мин июль аенда ябыктым буга ялгышмасам, чөнки анда минем тренировкаларның дистанциясы артты. Анда мин башта 3 км гына йөгерә идем беренче айларда. Аннары инде июль аенда мин аны 10 км кадәр тордым һәм шуңа бәйле Ничек арттырырга? Ничек арттырырга? Мин һәр атна саен 1 км үстедем. 3 км-дан башладым. Бер атна дәвамында 3 км-ны йөгердем һәр көнне. Аннары 1 км арттырдым. Икенче атнан 4 км һәр көнне йөгердем. Аннары тагын узгач, шулай атна дәвамында 10 км-га кадәр килеп җиттем. Хәтта 10 км түгел, 15 км-га кадәр килеп җиттем. Һәм һәр көнне 15 км йөгергәчтен мин кире 10 км-га әйләнеп кайттым һәм шул вакыттан бирле инде мин 10 км йөгерәм һәр көн диярлек. Сиңа кушылып китеп миндә әйтә алам. Мин апрель аенда шулай ук үземә никтер ябыгасым килмәде, ләкин ябыгу теләге бар иде, ләкин ябыгасым килмәде. Әмма мин төрле предложениялар бар бит ябыктыру буенча. Менә шуны телефонга скачать иттем дә, һәм бер ай буе шуның буенча шөгыльләндем. Һәм мин 8 килога ябыктым. 8 килога. Бу минем өчен бик зур рекорд иде. Ләкин мин ул килограммнарның күпсе авызга җыйдым кире, ләкин мин үз гомеремдә беренче тапкыр шундый зур килограмм ташадым. Без сине күрдекме вакытта, мин сизмәдем. Юкмы? Мин сизмәдем. Бу киресенчә әйбәт булачакмы, белмим. Ләкин теге минем янымдагы кешеләр геләйтләр сөйкә калып беткәнсең дип, ләкин миңа үземне канәгатьләндермәде әле ул кулда. Шулай ашау гадәтләренә килгәндә, күп кенә мәкаләләрдә видеоблогерлар киңәшләр күбрәк су эчәргә. Кимендә 2 литр көнне су эчәргә кирәк дигәндә. Мин эчмим алай. Мин эчә башладым һәм ул гадәткә әверелде. Дисәм була, шулай көнне кимендә 2 литр су эчәргә тырышам. Әлбәттә, ниндидер үзендә сизелерлек үзгәрешләр булды дип әйтә алмыйм. Ләкин барыбер дә норма бит инде. Норма булыр. Чөнки мин йөгергәндә үземнең организмда булган суны рәмитәм һәм шул суны кире кертер өчен су эчәргә кирәк инде. Сездән дә ашау гадәтләре бар. Мәсәлән, мин иртә белән торгач, мин иртә белән гомумән ашамыйм. Мин бер стакан су эчәм. Алай дөрес түгел. Дөрес түгел беләм. Чөнки иң мөһим ашау иртән булырга тиеш. Ләкин иртә белән белмим, мәктәптә укганда шулай.
Құрыш ешіп чүп кетейін. Көпкен қызлар шулайды. Мысалы менің класста да алар ертен ашамайлар, анары тағын ашханада ашамайлар, үйлеріне қайтқанда күніне бір тапқыр ашаған мүмкіндер еді. Шундай бір фикір келген, бір обе етті менім. Сен ерте білән король кебек ашарға, обедны принц кебек, кешкі ашына yoрлы кебек ашарға тиеш деген. Хамина шул дұрыс кебек мен. Ертен ең мұхим ашау ертен бұларға тиеш. Әке ерте бір ашысы келмей бетініктір. Мәжбүр етерге мен. Вақыт болмай вақыт. Мәселен, бүгін мен вақыт болмады, ертен бүгін мен нәрселер ашарға, һәм пішірге. Немесе йоқлап қалғансың бүгін. Параға да келмедік, так. Йоқламадым, ішлер бар еді. Ішлер бар еді. Нешек сен ішлер бар еді деп ашауаны қалдыра аласың, ең шулай. Аларына бет ішлерге керек, дедлайн, мен беттегі бүтін әмін ұстан вақытта. Сен организм білән да дедлайн болмағай, ярар мен өзіме де айтам мен мұны. Жоқ енді мен сіздегі бүтін әмін ұстан вақытта ішлерге елешкен кіші болара, ақырақ алғаш, мен дедлайн келіп ішті, һәм сен ішлерге керек. Сен башқа шығу жолың жоқ, ана ішлер ішлейсің. Соған көре ертен тұрып, аларын ішледім. Ашаға вақыт қалмады, ашаға пішірге. Әскі ненше тапқыр ашайсыз ол? Но үйде енді әдетте ауылда болғанда 3 тапқыр минимум шәһәрдә. Минимум? Шәп. Бізде де солай енді. Неді? Шәһәрдә 2 тапқыр. Міне мен сізге ауырдым дейдім бет енді, міне менің қазір, жоқ, қазыстан кетерсіз енді шетке. Шуннан берлі, шул күннен берлі, жұмадан берлі деп әйтегенде, міне аппетит жоғалды ол вақытларда. Олға қойтам, мәселен, башта бетінде тегі шақырдан қойтасың, ой, әне, тамам ашты, мен бауыр еті яратам енді, бауыр еті керек, бауыр еті. Әміне, алай қойтқанда қатты бауыр еті тұра үстелді, әне өте менің оқшысым келмей. Қатты шәй ішуден баштарттым, білесің, сүтлі шәй ішмей башладым. Мен қазір сүтсіз шәй ішем, екі янда кофе ішем енді, қахуа ішем енді көбірек. Білмейм, ғадат шулай өзгәрді, мен үмітләнәм енді кері өзгәрір деп, кері қойтыр деп енді бұл ғадатларым. Не шул? Мен mesela su іше башлағаш, қазір шей ішмеймін. Бұл енді мен қалса көбірек суға да белді өл. Бұл болайбылардан баштардықаш. Сен қарбақ та өтен шейні ішкенде, нендер болайбылар баштан. Қазір болайбылар баштамаға шей ішмеймін. Мен болайбылар баштамын. Сіз ашауға келгенде, әлбәтті бұл диеталар, ашауға етлері әйбәт, лекен әрбір кіші ашауға ярата. Һәм әрбір кішінің негедер өзі яратқан ашамлықлары бар. Міне сізде айрықша нәрсе ашауға яратасыз, һәм бірәнінде халық ризықларына, mesela Япон кухнесына айрықша иқтибар бересіз ме? Яғни тағын Кавказ кухнесына болсын деп. Мен жоқ. Мен фақат татар қызы. Білмеймін, нешектер менің үшін бірінші орында ризықларға келсек, ол бәліш. Мен бек яратам. Өліп кетем шының үшін. Һәм нешектер аларына бүтін елінің ризықларына теңлеп, аларны шағыштыра алмайым. Менің рейтингіде де бәліш бар еді, лекен ол екінші орында. Біріншісі іш пішмақ? Жоқ. Екінші елінікі. Ветинді? Қазір айтырмын, ол интрига болып қалсын. Оғыз осылар келді, мен яратам. Міне сіз бәліш дейдегіз бет, бәліш менің үшін үш пішмақтың ұзыр варианты олай ме? Әліш түгел, үш пішмақ ұзыр варианты. Шоңа күрі мен... Алай деп айтпасайым, сен көпшілік шырақта үш пішмақтың қомырсыз ашай алмайсың, бәлішні қомырсыз ашай болады. Йоқ, мен бәлішні қомырсыз ашамайым. Шына. Жоқ, бәлішні мен ипи орын алышым. Жоқ, ана оша бұла, ләкин мәселен, сен ошаға тірейсің, ең қомыр ризықларын яратмайсың екен. Іші бар, ішігіне. Әш пішмақны да оша бұл, шүплеп отыра алмайсың ба теңді? Жоқ, мен бәлішні де шылай тауық еті білән болғанда алышым. Бәлішні тауық еті білән? Анар тағын бір... У тебя вкусы специфичный, деп айтарым. Қазір мұсын айтымыз енді, бәлкі сізді шылай алышысыздар енді. Мен монтені иписіз ашай алмайым. Но, тазалар көбей бәріне нормально. Мена үйде сейерді порелар мәселен. Мен үш пішмақны да ипиден бұса ашарға мүмкінмен. Ошауға әттеріне келгенде, дауан елім қойтқанда, мен оқ ипиден баштартарға тырышқайдым, лекен баштарды болмай. Торта ол ипиге. Мен аны қора ипи білен алмаштырға тырышқайдым, лекен бар-бір
кире агыйпыга әйләнеп кайтасың. Бәлки ирешкән булгангадыр, белмим дә. Менә башкалардан анда шикәрдән баш тарту күпкә җиңелрәк булды. Анда син хәтта сизмәгәндә агыйпыдан баш тартып булмый. Юк инде. Менә шулай мин ничектер кара ипи ашаган да. Агыйпи. Ләкин күбрәк кара ипи файдалы дияләр. Агыйпы тазарта диләр шулаймы? Әни калайса мен хаман ябык. Шулай булам син. Әми хаман ябык. Сен күбрәк аша, теге буханкалар белән. Бер турда икене. Яна робасам. Беренче урында минем плов. Плов. Иң мөһим критерий минем өчен пловда ул дөгеннең ябышмаган булуы, ягъни ул теге таралып турсын. Ул бит не пешмәгән. Йо, алды түгел. Мин яратмыйм шуның өчен ул бер-берсенә ябыш. Минем өчен плов ул плов түгел инде, ул дөген һәм ит катнашмасы име ул шарт, ләкин менә мин фақат шундый гына кабул итәм пловтан, ул да булса менә шулай ябышып беткән. Ничектер белмим. Күрә алмыйм. Мен ашыйм, әгәр мин шундый плов бирәр икән, мен дан башлатачакмын. Күп очракта. Ябышып тормас. Турсаймы? Турса. Дүгеләре ябышып беткән бер-берсенә. Мин бүген плов ашаудан туктадым. Дмитрий. Юк инде анда теге ниләр, дип комончиклар русча әйткәндә барлыкка килә. Таралып тора торгандыгы, ул мәсәлән колак белән аласың һәм кире саласың, ул чүп китә. Анда бер төкләп чүп китә. Тавык ите. Итин. Юкса сизәсезме, мен һаманнан бер тавык ите дип әйтәм, чөнки мин башка ит ашамыйм. Башка итәрме? Юк, мен шуңа күрә ул. Шуңа бәйле ул минем. Мин тавык ите ашыйм. Анда гадәтләргә килсәк, мин мәсәлән бер кайчанда мин хайванның фақат итен генә ашыйм, аның ичке органнардан үпкә бавыры белән. Менә яраталар бит мәсәлән, бүтәкә диләр менә син бармы андай гадәт? Менә мин бүтәкә. Нәрсә ул бүтәкә? Тавык бүтәкәсе. Ora кисәрсең ите. Видео ашказаны. Ильяс! Сез алай димиләрме? Видео ашказан ашаган юк. Арча белән собада икән җыен ашлар. Хайваннарны ашыгыз менә. Тавыкның әйберен ашыйлармы? Аяк. Nasıl ашыйлардар? Burada Аягын. Тепиен. Sizdə нәрсә ашыйлар? Ну, то. Bizə tavuk. Ник тавыкка керә бит ише бүтәкәдә. Менә бавырын ашыйм мәсәлән бүтән әгъзаларын ашамыйм. Ашый алмыйм әгъзаларын. Шул. Аңладык, бүтәкә дигәнне кисеп аттык. Дәвам итәбез. О, давам итәрбез. Әсәләр нәрсә икән? Бүтәкә. Бәлки безә бүтәкәне. Звонок другу шалтырата дигән. Тагын бит ашау турында сөйләшкәндә вегетарианнарны унутмаска кирәк. Чөнки хәзер вегетарианнар Сезне онытмадык. Миләүшә. Әйе. Миләүшә дип утырдык. Миләүшә вегетарианка? Әйе. Менә минем дә таныш кешеләр арасында ярар, алсу шулай вегетарианка. О, итле. Мәле ул? Әйтеп китәйне ул бит кеше. Юк, сез аңлар. Менә Ярар, әйе. Дус кызым алсу. Алсу, дус кызым алсу. Уланы карый. Карасын. Ярар. Безнең дус кызыбыз. Бу килештерелгән. Безнең группаның. Ул вегетариан түгел, ул веган. Чөнки вегетарианлар веган белән вегетарианнар арасында аерма бар. Вегетарианнар сүтләйберләрне ашый, алар иттәнгә баш тарта. Сүтләйберләр ашый икән. Веганнар алар гомумән анда sütten başlarda, sırdan başlarda, yumurtadan da bütün gümmen hayvanlar нәрсәне барлыкка китерә дип әйтим инде. Мәсәлән, шул йомырка, süt булсын, алардан башлаплар веганнар. Ул веган. Алында ничә 2 яки 3 ел булган инде. Сезнең аларга нинди карашыгыз? Әйтәсем килгән инде сәбәп белән керәләрме соң аны bilmirəm. Күпчелек очракта хайваннарны кызганып. Әйеме? Ну, мәсәлән, алайса мин нәрсә дип санап буласың, мин тавык итегенә ашыйм. Ул нәрсә белән аңлата? Ит ашаганда ул шул хайванны күз алдына китерә. Ягъни, мәсәлән, анчыган үтергәннәрен, сойганнарын, ягъни шуңа күрә. Сен мин хәзергә бер тарих синең үзем белән булган тарихтан вакыйга. Мин хайваннар асрыйбыз, алдагылар белән дә хайван барбы. Хәзер асрамасалар да кошында булса асраганнар.
Безнең шулай бар сыер һәм бузау инде, бузау әлдә бузауны үстерәбез, ит булсынга инде. Аны суябыз. Моны әйтәләр. Сәлам. Һәм мин гелҗәллим шул суяла торган хайванны, ләкин аңа карап мин иттән баш тарта алмыйм. Һәм бер вакыт минем иң яраткан бер бузауым дип әйтим инде. Үгез инде бу. Шуны яратайм мин, аның исеме дә Патриги ягышмасам. Патрик! Яна шуны хәтле яратайм и аның аягысында һәм аны экстрен рәвештә суярга мәҗбүр булдылар. Һәм шуның ите белән кичек көн аш пешерделәр. Ашадым. Җылы-җылы ашадым. Патрик гафу ит мине дип. Оларда яшәгән балалар кызганалар. Mesela авылча кичкенә чакта хайваннарны, чөнки алар һәрбер хайванга исем бирәләр, анда һәрбер хайванны дусты итеп күрәләр. Шуңа күрә суйгаштын ничектер мулсоналар дип әйтәм инде. Кичкенә чакта рөшә миндә дә андай хисләр бар иде. Мин шу сыер аркасында инде шулай ук. Сыер ите ашамыйм. Шуңа кызганып Тавыкларны кызганмыйсың? Юк. Алар бит күбәйме йөгереп йөриләр шунда. Юк, кызганмыйм тавыкларны. Хозында кызганмыйм. Мин менә сыер кызганам. Сыер, бузау итләре мин ашамыйм мәсәлән. Теге. Нәрсә белән уйласаңлар? Син өчен. Теге. Бары бер үк җан Ак ит, кара ит. Юк, булай нәрсә белән ойланыш инде сыер белән тавыкмы? Сыер белән тавык нәрсә белән уйласаң? Итеме? Ник бер Yok, iti turda сөйләшмәйбез без. Yok, ikisi de can yası diye bekliyoruz. Ник берсен кызганасың? Чөнки ул менә конкрет сыер бит инде мәсәлән. Мин югыз исеме сыер инде. Мин көтүгә тавык бит инде. Бер түгел шулалар, алар бит күп. Теге инкубатордан чыккан. Ник әйтәм бит шиби дип мин шуны әйтәм бит инде. Ну бит аларның һәрберсендә теге индивидуаль. Белмим, миндә андай хис юк. Ой, шиби дигән. Ә менә сыер да ул йолдыз. Мен ярата идем мәсәлән. Анар ул ит тәмлегеннән дә бәйле, шуңа да бәйле ул. Шиби ите тәмле мәсәлән, каз ите белән гафу итегез, ни, алсу. Шиби белән каз ите. Веганнардан гафу сорыйм. Веганнардан гафу сорыйм. Мен үрдәк ите майлы булганга ашамыйм, менә майлы ул. Каз ите дә инде, ләкин каз итен ашыйм инде мин. Үзем үстергәч, ниткәч, әни монда әйтеп утырайын, әни үзем үстергәч кайтканда булмады бит дип. Шиби ите инде. Неле юлаш. Яра тавык ите инде. Ашау темасына әйләнеп кайтканда түгелме? Без инде моны һаман әйләнеп йөрибез. Сез ничек карыйсыз менә әгәр кеше ул булай да ябык әйме, ләкин ябыгарга тырыша тагында. Үзен анорексичкалармы? Дистрофикка калдырырга тырыша. Мәсәлән, шундый бер вакыйга турында сөйләсе килә. Бу вакыйга мәктәп чорында булды. Бер кыз ул үзе ябык. Аңа киресенчә арттырга кирәк үзенең весен. Ләкин ул ябыга башлады һәм гомумән хастаханәгә эләкте шуның аркасында. Ана бер ай дәвамында хастаханәдә ятты, артык ябыктан аркасында. Аны танышларым бар минем. Бу гомумән кешенең үзеннән канәгать булмавына бәйледер бәлки. Менә ул үзен кабул итә алмый. Һәм шуны мәсәлән ябыга ул үзенә кирәкле дәрәҗәдә ябыкса да, аңа һаман күзгедәге күренеше ошамый. Һәм аның якын тирәдәгеләрдә тәэсир итәдер белән. Бер нәрсә әйтү. Мәсәлән, бердә әллә нинди, афитегез, конечно, симез кызларның бердә ябасы килми бит. Ну, күпчелекләре менә һаман шул үзләрен ничек кабул итәләр, шулай кабул итәләр. Күбрәк менә именно ябык кызлар ничектер тагын туябасылар килә. Менә синең киресенчә, син тазарасың килә. Мин шуңа киңрәк тә киемнәр кияргә тырышам әле. Тазарак булып күренешеме? Үземнең фигураны күрә. Бәлки син күбрәк ашарга кирәктер? Охшый мин. Син хәзер әйтәсең ит буенча тагын. Юк инде, ит түгел. Сыер ит ашап кара әле. Юк. Юк. Весны арттыру өчен күбәйүләр бар. Шуңа күрә. Булай инде охшый инде мин. Көннәчә тапкыр. 2,5. Арттырсаң 2-гә 5 тапкыр аша көнне. Юк. Конечно, акча күбрәк китәчәк. Юк инде аны кадәр ашап та булмай. Менә әйтәм бит, мин һаман аппетитым югары, менә әйбердән сонда. Мин уйлыйм, өметләнәм, ул кайтыр дип. Мин ашый башлармын дип. Ләкин мин авылда күп ашыйм. Авылда һәрбер үз күп ашыйдыр мин. Авылда рәхәт ашап бер атналык ашап китәм. Бу темага логик
logik natija ясайсыз. Logik natija, vau, qiziq so'z. Shunday yo'g'asizlar shay. Logik Bizdan bu natija. taka chiqqan. Bu taka so'zi bor edi endi. Qaysi yoqlarda bu taka so'zi qo'llanila? Bizga kommentariyada qoldirishchi. Bizda nechik yozib. Sizga biologiya darsi kirmadimi? Mening shu so'rovim shu. Ruscha bor bizda. Bu takanchi ruscha? Желудок, поджелудочный, не знаю. Bilmem hayvanlarda da şöyle aytılar ekan. Tamamlarga kerakmi? Tamamlarga kerak. Mana sen tamamla. Men tamamlayman. Sen tamamlaysan. Agarda mening kibik siz Bu temani sen tamamlaysan, ikkinchi temani Rayda tamamlaydi, uchinchisi men. Agarda siz mening kibik yobiq ekan, ham tozarg'a tilasiz ekan. Ayda o'ynamoqchi. O'ynamayman. Yarar olaysam oshab yashagiz. Oshag'an molda umid bor. Oshag'an molda umid bor. Eng muhimi, yobig'am deb o'zingizning qiyofatingizdan qanoat bo'lmaysiz tugul, akkilasincha salomatligingizni o'ylasangiz edi. Durust so'zga javob yo'q, ketdik. Ikkinchi tema bir eski yangilikqa belangan. Eski deb endi ol 2-3 otnalik bo'ldi, lekin yangilik eski, ammo temasi muhim. Shunga ko'ra ol tema turida sizning bilan сөйләшәсе килә. Qisqacha anlatib bilam, haligi xabar turida sentyabr oyida Omskda bir ko'ngilsiz voqea kelib chiqdi. 66 yoshlik Lyutsiya Timofeyeva ismli tatar xonima avtobusda bora. Hem o ABC bilan yolg'ishmasam yoki aynisi bilan telefondan сөйләшеп bora endi. O'qirmishi ekrandan telefondan сөйләшеп bora o'tirgan kelishingda. Hamma yonunda o'tirgan 40 yoshlik Irat boshda anga shulay qo'tirishda или по-русски говори, или заткнись deb angandasha. Lyutsiya xonim anga javob beraydi. Почему я не могу разговаривать на своем родном языке deb ham сөйләшүен davom etadi. Shundan so'ng bu Irat anga yidrig'i bilan boshına kitirib so'ga. Lyutsiya xonimning boshida gematoma borligiga keladi. Ham aning qizi u o'zi huquq saqlash organlariga murojaat ettirgan tilamay, lekin aning qizi talab etaydi. Ham qizi bilan birga borib, ular ariza yozalar, ham jinoyat ishi qo'zg'atiladi bu Iratga qarshi. Mening shunday so'rov, ni uchun ruslar tomonidan shunday shovinistik qarashlar boshqa kishilarga ham boshqa tillarga, boshqa xalq kishilarga, Dag'istonliklarga, Kavkaz yog'idagi kishilarga? Ham biz bu so'rovga javobimiz yo'q. Bu ritorikada biz bunga hattoga javob topib olmayapmiz. Albatta, biz bu voqea turida сөйләшә alır idik, bu voqea turindagina. Lekin har birimiz anlaydir, bu Iratning amali umuman aql ham tartib normalariga sig'maydi. Ham shunga ko'ra men qolsa uni сөйләшib turib kerak deyildir, lekin mana tema turida temani bir aytasim kelar. Siz balki kelishmassizdadir. Lekin muddatiga baribir qarshiliklar bo'lsa qiziqroq-da. Mana u aytayapti, men u videoni qaradim, opa Sulimni aybatkidan сөйләшib boram debeymi. Lekin mana siz e'tibor etsangiz, avtobusda borasan bitingda, u bitingda jamoat transport, u avtobusda jamoat transportida bor anday kishilar qishqirib сөйләшә turganaymi? U rus tilindami, u tatar tilindami, любой tilasa qaysi tilni aytsakda, u vaqtda etika qoidalari bilan narsa ayta olasizmi mana. Shuloyoqdagi qishqirib сөйләшкән kishiga aytasi kelganda, ekrandan сөйләшә olasizmi deb. Men masalan bu opaning u aytganina bek ishonib bitmadim. Qishqiribroq сөйләшкән kibik deb o'ylayman. Lekin bu Irat bir dana ekrandan сөйләшү güzel deb aytmay, u bir dana или по-русски говори, или заткнись deb aytadi. Ya'ni menga qolsa bu Iratni baribir qishqirib сөйләшүе ana netgandir. Bosim yasagandir deb o'ylayman. Bunda Hatta tilginada tugil. Tilgina olmasa yo'q, balki u bitada ul, masalan, ul abzıyım. Bilmem bu Lyutsiya Timofeyevna kimle сөйләшкән, balki ul qort aytisi bilan opasi bilan сөйләшә, ul shuqroqdir. Yo'q, u bir intervyusida shulay deb aytdi-da, endi men enim bilan, abim bilan shu ikisi bilan ham ul noshar ishladi. Ham men qo'birshaqda biroz oqirbiroqda aytganmandir endi bilansan dedi, lekin to'layam olganda men normalmi сөйләштем deb, ham bir kimda menga unda qaramadi, e'tibor etmadi deb. Men Alay bo'lganda endi bir kishida qaramasa normal сөйләшә, lekin boshqa yog'ini aytdim endi baribir. Tigi qishqirib сөйләшән kishilar bor, bu Iratni shul oshun ketirmadimi ekan deganda o'y bor edi endi. Ham sizga shunday so'rovim bor, siz o'ziga jamoat o'rinlarida tatarcha сөйләшәсезmi? Umuman uyaloqisi yo'qmi? Telefondanmi kim? Kishi bilan. Yo'q, jamoat o'rinlarida, masalan, do'stim bilan yoki shu bo'lsa telefondan tatar tilida сөйләшүгә uyalamysызмы? Yo'q endi. Har vaqtda tatarcha. Butun yerda. Men kibitga kirgachda isanmisiz deb indasham, agarda ular isanmisiz desam, men tatarcha, men ko'proq apteka dorixonalarda shulay endi. Bulay shunday aytazim kelganda, men o'zimni ideal tatar deb sanamayman.
Әйе, без синең русча сөйләшкәнеңне телефоннардан, идеаль татар дип санамын үземне. Һәм ихлас әйтәм, бүтән җирдә татарча сөйләшәм дип шулай әйтә алмыйм. Ләкин әгәр дә мисал өчен мин даруханага керәм икән һәм анда ишетәм икән аптекарның татарча сөйләшүен, миңа әлбәттә татарча мөрәҗәгать. Син кайдан ишетә аласың аны? Кеше белән сөйләшкәндә? Башка кешегә мөрәҗәгать иткәндә ди, я үзе тагын нәрсәләр белмим, арадан татар сүзе ишетәм икән, миңа татарча мөрәҗәгать итәчәкмен. Әгәр дә ул инде андый сигнал булмый икән миңа, мин аңа русча мөрәҗәгать итәчәкмен. Һәм бүтән җирдә шул кагыйдә белән эшлим дип әйтим инде. Мин мәсәлән реклама булмас, реклама дип әйтим, бер генә җирдә дип әйтик инде. Гел татарча сөйләшәм, хәтта алар мине русча сөйләсәләр, мин аларга татарча әйтәм. Алар мине аңлый, мин аларның аңлаганнарын беләм. Сен кайда икән аңлагансыздыр инде. Аңладыңызбы? Юк. Ярар. Реклама булмасын әйе. Менә мин алай булдыра алмыйм. Әгәр дә минем белән кеше аралашкан кеше рус икән, миңа теге татарча эндәшә алмыйм. Ансый Ну, инде. шрахта емеслем, без курсташларыбызның гына карыйбыз икән, кайберләре русча сөйләшә икән, алар белән русча сөйләшәбез. Чын мәгънәсендә. Әйе, Рәфидә татарча сөйләшә алар белән. Я карый тизрәк. Син үзең нәрсә дип беләсең? Менә нәрсәгә ул шулай юл куйган, юк, нәрсәгә шулай. Бу миңа калса шәһәргә бәйле. Менә Азнакайда мин җиңел татарча сөйләшә алам. Анда мин ул кешеләрнең татарча белгәнен беләм, ягъни анда күбесе татарча белә инде. Шул булсын ди даруханәләрдә, кибетләрдә шулай аларның татарча белгәнен беләм, һәм мин аларга татарча мөрәҗәгать итә алам. Казанда ничектер миңа калса башкачарак. Казанда мин шулай дип уйлыйм. Күбесе татарча белми. Шуңа күрә алар белән русча сөйләшергә кирәк ди. Иншалла киресенчә безнең белән татарча сөйләшмиләр. Алар татар телен белми, ә без рус телен беләбез. Аларга кирәк түгел дигән иде дөресен әйт. Әйе. Аларга кирәк түгел дигән. Бүген генә укып чыктык бит Айдар Хәлимнең сүзен. Тагын менә минем белән булганы бар бер вакыйга. Дус кызым белән сөйләшеп утырабыз, бер апа янында беләм, ул апаның татарча аңлаганын, ләкин русча сөйләшкәнен. Һәм ничектер татарча сөйләшәк, бик мөһим тема сөйләшәк. Беренчедән моны теге теләсә нәрсә түгел, анда авыл хәлләре алар түгел. Ул безнең бәлки татарча сөйләшкәнебезгә әйтми, без кычкырып та сөйләшмидек аның белән. Шундый бер кисәт ясаган кебек булды. Сез типа башка җирдә сөйләшә алмыйсызмы? Менә мин ул вакытта Нитәм бу безгә татарча сөйләшкәнгә әйтмәдем икән шулай дип аңладым. Менә бу иратында хәзер параллель куясым килә минем нишләптер. Ул барбер аңламагач, телне татар телен аңламагач, аны бит инде теге мине сөйләшәләрме, ниме андый фикерләр туа куя бер кеше диме. Автобуста түгел бисеңме? Әйе, анарысын бар шундый. Менә мин ишетәм, мин шундый җирдә торам, бездә торалар утмуртлар, утмурт телендә сөйләшәләр. Миндә кай вакыт әйтәм, ни татарча сөйләшсеннәр дип бернәрсә аңламыйм. Ул менә барбер авыр. Аңламаган телдә сөйләшсәр янда, ул барбер икенче төрле инде. Менә ул апада безгә мәсәлән, ул кеше дип әйтик инде, шуңа күрә башка җиргә күчеп утырып сөйләшергә кушмадым икән. Һәм бу иратта мәсәлән, шул татарча сөйләшүе юратмыйм инде ул шул татар телен. Бу якта адвокат дьявол мин ролен үтәсең. Ничек? Теге Мин якламыйм бит ул иратны. Белмим, яклагансың тыйлабы. Якламыйм мин аны, мин сиңа китерәм мисаллар, ни өчен дигән сорауга җавап эзлим. Берничә вариант китермәк. Аның сүзеннән чыгып, әлбәттә бу вариантта бар, әгәр дә ул хатын ялганлаган булырга мөмкин, мәсәлән, ул башкача сүз әйтергә мөмкин. Әйткән булырга мөмкин, мәсәлән, теге. Төрле яктан карарга кирәк. Без бит журналистлар как не до журналисты. Әйе. Шуңа күрә без ул хатынны гына яклап түгел, ягында карар инде. Менә үземә әйләнеп кайтканда, беренче, икенче курста тулай торакта яшәгәндә, мин хәзер тулай торакта яшәмим инде. Әйе, беләм, без бергә яшибез. Беренче, икенче курста тулай торакта яшәгәндә, мин мәсәлән, авылга шалтыратам икән, бүлмәдән чыга идем. Белмим, нилектән килеп чыккандыр ул, ләкин анда бүлмәдә татар телендә сөйләшәсе килми иде. Башкалар кырында. Чөнки син алар турында сөйләшкән дип алар уйлый. Белмим инде, нигә килеп чыккан. Юк, шундый фикер бар бит инде. Бәлки шуны менә үзем мин шулай эшләйдем. Ә хәзер алайша гомумән утырып Нә егетләр белән утырам әле, бер туйдырып бетерде. Әтәгәр да, Ильяс да, давай. Сөйләш. Минем бүлмәдә минем белән бергә яшәгән кешеләр берсе дә татарча белмәйди. Син үзең генә яшисең. Юк. Үзем генә яшәмим. Ярар. Менә 4 ел дәвамында яшәгән минем күршеләрем берсе дә татарча белмәйди.
Шулай килеп чыкты, электе. Минем белән бергә яшәгән бүлмәдәшем 3нче курста түгел, 2нче курста яратмый иде минем татарча сөйләшкән әни белән. Яратмыйды менә. Яратмый иде. Ул рус кызы име? Юк, ул рус кызы түгел. Ал сен нәрсә диенчек Ул булган. русча сөйләшәйди, ул рус кызы түгел, милләте Чуган буенча. аны сен яратмаган. Ул миңа әйтте. Татарча сөйләшмә диде. Бөтен мин әнем белән сөйләшәм бит. Или по-русски говорили заткнись. Юк, менә андый хәл булганы бар. Мин аны алай теге видеога төшереп, миңа бер бүлмәдәш кызы сөйләшә. Ул минем башыма да сыкмады, Аллага шөкер, анар киттем яннан. Ләкин авыр иде инде барыбер. Анар сөйләшүң дәвам иттеңме? Әлбәттә, кычкырыбрак сөйләштем әле. Нәрсә ул миңа анда? Ух, миңа әшәкләнә башладым, әйе. Вот син. Рәмиев нинди не Бунтарь. Да, бунтарь. Вот. Сразу алган өчен рәхмәт. Всё. Сразу алгандым инде Сәгыйд Рәмиев дигәч кенә. Әйе. Бу темага калышлы ни сорауларыгыз бар соң сезнең? Бу нәрсә әйтәсегез килә? Минем әйтәсем килгән хәзер ул ни булмый икән, бәйләнмый икән ул. Шунда әйтәсем килгән минем теге җырны. Ярар инде. Монда башкорт белән татарны сугыштырмыйк. Алар болай сугышып яши. Әйе. Шул җырны гына әйтәсем килгән актуаль булганга ярар инде. Тагандай җырлар бит күп, теге башкортлар, я башкортлар безнеке дип саный, татарлар безнеке дип Бу не саный. барбар обидно. Бөтен обиданы монда чыгарма инде. Шуның бар, нәрсәгә сылтаткыз, әгәр беләм, моңа чыгармый Нәрсә сиңа икән. видно, теге башкортлар безнеке дип санаумы? Әйе, диалект дип әйткәнгә. Шуңа гына, әйе. Так, ул аның битен тарихын беркем дә белми ул җырның. Качан килеп чыккан. Менә шуны эзләсеннәр, аны әйтәләр бит янәсе, шун Ona da нәрсә, ярар нәрсә турында сүз барган. Нинди алайса теге хәзер төп темага күчәбезме? теге тыңлаучылар безне аңламаска мөмкин без. Ой булбылым җыры турында. Резк Альберт Исмаилның Хаят кискен сөйләшә башлады. Хаят төркеме мәле? Әйе, Хаят Исмаил төркеме Ой булбылым җырын янәсе инде башкарды башкорт теленең дөнья көнбатыш диалектында. Менә шулай дип игълан иттеләр аны. Һәм бу теге тапшыру чыкты, моны журналистлар эләктереп алдылар да инде бик теге актив яза башладылар. Ул җыр бит татар халык җыры дип. Менә шуны әйтергә теләгән Ул идем. җыр. Ой булбылым. Башка татар халкы җыры дип язып чыктылар или. Алар әйтте башкорт диалектында дип, дөнья көнбатыш диалектында дип әйттеләр. Аннары мин күрдем Альберт Исмаилның теге бер комментарийсын, ул анда әйтә 1913 елда бит бу җыр Стәрле тамакта, фонограмм түгел, именно менә фонографка язылган дип әйтелә иде ул анда. Менә шуңа күрә мин аның хәзер теге әйтеп, юк, татар җыры түгел, менә беләсем килә. Бу җырның тарихын. Үзеңә өйрәнергә кирәк тарихын. Аны өйрәнәчәкләр инде, хәк кузгатылып китте бит, мин көтеп торам әле шулай дип. Өйрәнмәделәрме? Менә шуны әйтәсем килгән. Бәлки үзем дә өйрәнермен, миңа кызык. Шул. Безгә хәбәр итерсең бу турыда. Подкастта там бер сөйләшербез. Минем Логик нәтиҗә. Я сәйтләшли. Мантыклы нәтиҗә. Мантыклы нәтиҗә. Менә, ичмасам безне карый торган өлкән апалар сөенеп куйгандыр хәзер. Алайса кайберләр яза иде, рус сүзләрен. Шин татар малае утыра икән. Идеаль татар утыра бит безнең монда. Әйе. Юк, мин күпме сүзләрнең тәрҗемәсен беләм, ләкин алар минем башымда Соңга килеп җитәме? Соңра килеп рус сүзләре баштарак килеп җитә. Татар сүзен, татарча тәрҗемәсен дә. Я бу тамыр проблема. Яра без синең башыңа сокмыйбыз, әйе нәтиҗә. Юк, мен татарча сөйләшергә уялырга кирәкми. Әйе, һәм уялырга кирәк түгел, һәм аның өчен башка сорау кирәк түгел. Әйе. Түзем карарга кирәк. Менә башына сукты, шуна нәрсә үзгәрде инде менә? Нәрсә үзгәрде соң? Ну, аңа карата җинаять эше кузгатты. Әйе, менә үзендә нәрсә эшләде ул? Шуны Теге апай татарча сөйләшми икән бу. Алга таба киресенчә. Ой, белмим, бик ни бу. Телгә килгәндә. Четереклемәсе. Әйе, бик четерекле бит бу. Монда хәтта нәтиҗә чыгарып булмый. Мен уялмагыз үз телегездән. Туган телегездән. Башка халыкларга түзем белән карарга тиеш. Түземлек белән. Түземлек белән. Түзем белән, ул түзем сыйфат. Идеаль татар малае дигән сүзләрне кире алдым. Терпимость, татарча ничек? Түземлек. Түземлелек. Тутта түземлек түгел микән? Эзләле интернеттан. Түземлек бит инде. Түземлек бит инде түземлелек. Син нәрсә леләр истеп ясагаш, әлләсә истеп утырасың. Аны сез әйттегез. Түземлек дидем. Түземлек. Ә син түзем дисең, түзем сыйфат. Ой. Менә син безгә түзем. Ой, всё. Ә теге Иран түзем Ой, түгел. все надо было раньше. Әйе. Бик кызык булды бу подкастны чаптар. Әле бетмәй. Әле бетмәгән икән.
Мен Одноклассникада отыра башладым. Давай. Тема. Шынында? Сен анда не ішесің? Жоқ, іш бойынша ғана енді. Иратлар білән яшам. Іш бойынша иратлар білән яшам. Кесігелі мұны. Өзің айттың. Бұлай айттың енді мен юморна неужели алаушы yok. Бар. Ерар еді. Давам етеміз. Социаль желілер белән шул кадәр еш кулланабыз, ләкин тулай булганда һәрбер сесе турында сөйләшкән юк әле. Шуңа күрә сорап киләсем, сез нинди социаль желілер белән кулланасыз һәм үзегез өчен булдырган файдаларыгыз бармы? Менә социаль желіләрдә шул кадәр утырга кирәк ди, ләкин шул социаль желіләрдә генә утырга кирәк дип андый файдалар булдырганыз бармы үзегез өчен? Мәсәлән, минем андый файдалар булдырып караган бармы? Мин теге күн дәвамында 1-2 сәгать кенә утырырга яки ниндидер социаль желіләрдән баш тартырга. Мәсәлән, кайчандыр май аенда ялгышмасам, мин Телеграмнан һәм ВКонтактедан баш тартырга тырышкан идем. Гомумән утырмаска тырышкан идем, ләкин әлбәттә ул барып чыкмады. Мин кирәкләр кайттым аларга. Социаль желіләр шул кадәр безнең тормышка килеп кергән, һәм син алардан инде баш тарта алмыйсың. Алар сиңа я нидер мәгълүмат алу өчен кирәктер, я тагын нәрсә эш буенча кирәк булырга мөмкин. Рәфидә. Бу миңа карап әйтелгәнсез инде. Миңа килгәндә, мин башкасын беләмме соң? Мин бүлдәйдә. Башла. Мин Телеграмны куллана башладым хәзер. Күбрәк. Хәзер. Күптән кулланасың. Юк, мин Телеграмда утырмыйдым, мин Инстаграмда утырайдым. Мин хәзер Инстаграмда сирәк утырам һәм сирәк кертәм. Публикация әйберләр сирәк кертәм, постлар инде һәм сторизлар дип әйтик. Аннары соң мин хәзер утыра башладым Одноклассникада. Дәвам итсәм булмы? Элсәп китимме? Бу минем картаюма да бәйле түгел, бу минем ниндидер максаты бар инде аның. Инде максат Одноклассникларда. Юк, сез нәрсә дип кабул итәсез Одноклассникны гомумән? Анда олы яшьтәге кешеләр утыра. Юк, безнең классташларында түгел шул. Анда син генә? Анда мин генә әлегә, ләкин анда классташлар булачак инде киләчәктә. Сәгәрне кертәсең. Кертәчәк менә кертә башладым. Юк, чынлыкта эш буенча утырам мин инде. Эш буенча син инде таныштыр бу әйберсең анда. Шуның буенча утырам. Одноклассникта утырам. Ләкин шимбә һәм якшәмбе генә. Утырасың. Мин шимбә һәм якшәмбе утырмыйм. Анда яза дөрес миңа бик күп. Очрашкан булар утырган булса. Бер көннәрдә утырмыйм шул. Син үзеңнең исемеңә утырасыңмы соң? Мин бит үземнең исемне куймадым. Мин шулай үземнең исемне утырам. Минем юганда аккаунт. Бәлкем сез язышып утырасыздыр үзегезгә. Мин әллә кем яза инде миңа. Ләкин шунысы бар менә Одноклассникның име бер минус ягы димме инде. Одноклассникта бик күп мусор. Анда син мәсәлән кешегә не заявка җибәрәсең икән, ул сиңа открыткалар җибәрә башлый. Ансы да бар инде, анда нәрсә җибәрә ул. Мин анда алай карап утырмыйм, мин анда кирәк әйберне генә кертәм. Карагансың бит инде, әйтеп утырасың. Кертәм дә чыгып китәм. Ләкин миңа анда шалтыраталар, видео звонок, ниндидер бер әрмәнме, үзбәкме, таҗикме. Менә шулардан булай дип отклонить итеп утырып, минем күпме гомерем узадыр. Миңа инде 2 тапкыр бер олы яшьтәге ханым шалтыратты. 2 тапкыр. Ул бит синең фотоны күреп шалтыратмый, әле минем фотомны күреп шалтыраталар. Тагызалым, бу сезгә мөмкинлек түгелме? Юк, миңа кирәк түгел. Сиңа әрмән шалтырата миңа олы яшьтәге ханым. Ләкин мин Одноклассникта утырам. Син бит үзеңнең исемеңә түгелсең. Фотолар үземнең. Эш буенча утырам мин күбрәк. Кушымтасына гашык булгандыр. Әрмән гашык булгандыр. Ул гашык булгандыр, аннан кала тагын үзбәк, таҗик, анда алар нәрсә соң? Аларны кая куйым? Карале, үзбәкләр интернет блогчылар сен тазарга может. Мин бит лавны тау ите белән ашыйм. Алар тау ите белән пешерә микән соң? Курсам пешерә. Так, хәзер сез чебейтеннән дә. Юк, мин алмыйм аларны, мин куркам. Афитегез. Мин үзбәкләрдән куркам. Бәлкем алар да синең кебек фейковыйдыр. Сине фейк дип әйтмәйм, менә кемнеңдер фотосын куеп, үзләренең исемнәрен язып, бәлки алар бит видео звонок баша шалтырата. Әрмән артында шибәр малай яшерергә тадыр. Син миңа хәзер сөйләшергә кушасыз. Бер тапкыр алып кара. Ярар. Тәҗрибә өчен алып карыйм. Һәм үзәчәкмен күрсәм аны. Әрмәннеме шибәр егетнеме? Татарча белмәсә. Менә
Одноклассниктан кетейік, неге қойдарың бар? Сенің бит анда Instagram бойынша бір ай кірмедің ғой. Нендер қойдан бар еді? Бір ай кірмедім, мен ел сайын августта кірмеймін. Нәрсе үшін именно? Марафон? Фақат августта. Июльдәме, августта мәлі ол. Бұл мен июльнің ортасына кірмей башладым. Озған ел, яғышмасам мен августта кірмедім. Бұл менің менде нәрсеге бәлі әйткенім бар еді менің бір подкастта. Не туа міне, кішіні қарап отырасың да менің тұрмыш көңілсіз кебек тұйыла башлай. Неге мен мәйтем, міне шылай отырамсың, әкішәне анда деңгізде өтіп әті. Міне шынды фикір тумасын үшін мен Инстаграмнан бош тарттым, һәм көп кіне постларымны архивқа тұтырып қойды менде. Кіші көрмесін, һәм көстею деген әйбір бар. Сен ашанасың? Мен ашанам көстеуге, иә. Чөнки мен бик ашық түгіл, ашық түслі фотолар кірдім. Һәм ашық фотолар. Хакіріп, меға yazылып бар еді. Ашық түсті шынды яркі деп әтеген ярар. Фотолар кірдім, һәм міне аңа көстейе. Әміне шуңа бейлеп бір сұрауым бар. Сіз неше қарайсыз шәхси тұрмышыңызны социаль желілерде күшейтуге? Тулайым бүтін олғанда. Шәхси тұрмыш бар ма әлі ол? Шынсыздар бетер? Жоқ. Шәхси тұрмыш бүтін ғайлаңды. Шәхси тұрмышқанда егет білен еруіңіне түгілі бет. Бүтін ғұммен сенің телефоннан тыш тұрмышың турында. Менің әти әне ғұман яратмай үзләрін кірткенне, бұл бір. Екіншіден обай, мәсән шу ғойда дегенде обай да яратмай, ғұман ғойладагар яратмай. Мен әбейні кірдім. Әбей білмей. Шеки әбейні ярата ғаранда. Мен көрек әбейні кірдім. Әбілай мен ғойланы кіртуға қаршымын. Мен Алла берсі кеуға шыққаш да еремні еш кіртмәсмін деп үмітленім. Хатта туй фотоларында. Әміне нешін? Не себеплі? Нәрсеге ол? Еші тынышқына. Я көстеу, я не керек ол deyip anlatasın bunu. Нәрсе дейерәл мәхәббәт тынлықны ярата. Әйе, менә тынышлықты яратайым. Анар я кірттім, шунан соқландылар, нетілер матур пар, ындани. Менә шул көстеуге әйдәніп қойдайын деп отағым. Менә мен шулай деп ойлаймын мәсәлән. Яша шунда теге анары бар бит хис калу дигән. Менә мин нәрсәгә бер ай утырмадым. У минем Мәскәүгә киткән вакыты мин махсус мәйданга китәчәкмен. Инстаграмга бер нәрсә кертмим. Хис калсын. Мин хәзер шу синем у вакытта Инстаграмда утырмаганым. Мин кертирим анда бөтен фотоны. Һә бер ай узды, мин бу фотоларны кертәсе килми. Күңелдә рәхәтлек калган, фотолар телефонда бар. Менә бүлешәсе килмәме ул? Юк. Кичерешләр. Бер кем белән бүлешәсе килми хәтта. Менә син Мәскәүгә бардың анда. Күрдем. Я сан керек кеше белән байлап бүлешәсең. Әйе, якыннарым белә бит. Аның өчен бит кирәкми социаль челләр. Менә нәрсәгә на показ куярга дөрес әйткәндә. Ләкин шулай да син ВКонтактеда бит актив хәзер. ВКонтакте мен актив утырам, янда. ВКонтактеда да, Инстаграмда да. Юк, Инстаграмда актив түгел. Белмим. Ул хәзер көн саен пост кертми башлады. Шул. Мин Инстаграмда күп пост кертмим, һәм кешене сирәк карыйм. Но сен мәсәлән, WhatsAppны социаль челләр дип атап булмый, ләкин сен анда сторисларны куй. Мин бит анда алай үземне кертмим, менә бу. Ләкин сен куясың бит аларны. Анда бит мине билгеле кешеләр генә карый. Минем анда үземне күреп. Рәфиләнең бенефис. Әйе, мин карыйм. Сен ябармын. Минем анда билгеле санда кешеләр генә карый. Алар менә мин саныйм. Син шулар өчен кертәсең. Әйе, мин үзем кемнәргә кирәк дип саныйм, шулар өчен кертәм. Сиңа кирәк түгел, ләкин син аны карыйсың нигәдер. Япмагансың миннән дә. Ярар, япмыйм. Япмыйм. ВКонтактега килгәндә анда мине дөресен әйткәндә Инстаграмда кешеләр күбесе карамый. Мәсәлән, мин Инстаграмдагы аудиторияны ничектер бик яратмыйм түгел инде. Алар өчен кертәсе килми. ВКонтактеда минем анда шулай ук билгеле кешеләр бар. Менә мин кертүне дөрес дип саный торган инде. Вот. Менә минем шулай. TikTokта утырмыйм, кстати. TikTokта мин юк. Подкастның TikTokта аккаунты бар. Ансын, Кыска язарга керек. Ансына язылармын тиздән. Энемнең аккаунтына. Анда 100дән артык не бар? Язылган кеше бар. Шәп. Да. Онда кирип карый аласыз. Анда лайклар куялармы? Мин беләм юк. TikTokның койсы ягы әйбәт. Анда хәтта танылмаган кеше дә менә беренче тапкыр видео кергән ул, беренче тапкыр видео төшергән һәм аның видеосы популярлаша ала. Сиңа язылмаган кешеләргә дә синең видеоны күрсәтә. Һәм шуңа күрә аның технологиясе әйбәт. Һәм ул шуңа күрә таралады. Шуңа күрә кешеләр языла. Мин аның булай теге куллану техникасын ни белмим инде, ничек ул мәсәлән Инстаграмны беләм бит инде, TikTokта видеолар рәттән чыгып бара, бит теге мәсәлән. Рәттән чыгып бара, ләкин алар мәҗбүр буласың карарга, димәк. Ну сен арны теге свайп белән просмотр каламсың. Ансын әйтә алмыйм, мин үзем теге TikTokта актив торган кеше дип әйтә алмыйм. Ләкин берникадәр беләм TikTokның ничек эшләгәнен. Лентада син белмәгән кешеләрнең видеосы чыга. Һәм шуны сөйләнә. Ул әлбәттә теге син элек караган видеоларыңа бәйләп, анда
сиңа кызык болгон видеолорго чыгышат. Сен көп кенә татар контентын карыйсың икән, сиңа лентаңда башка кешеләрнең, ләкин шул татар телендә төшерүче кешеләрнең контенты чыгачак. Шуңа күрә подкастына кадәр шулай тораланда, ялгышмасам 600 кеше караган иде бугай bir videonu, en popüler video. Ablançı video var mekanında bizim. Bir 20. Allah. Kim alıp parası? Biz kızım mı? Мен алай социал желілерге біріккен деп өзімне айта алмаймын, болмаймын. Мен контакт алуыман түсіп қалдым, мен андаға отыруына қызық таппаймын, мен анда кіріп шығарға мүмкінмін, отаға 2-3 топ бар. Біріншіден ол біздің группаның түркіміне анда бик мәгънәләйберләр җибәрәбез мәгънәләйберләр килсә, старсты күбрәк җибәрәбез. Һәм гомумән музыка тыңлар өчен генә. Инстаграмга алай сирәк керәм, шулай ук. Ләкин ул реклама чарасы минем өчен, чөнки мин үзем турында мактанып була инде, ләкин торт пешерергә өйрәнгән идем карантин вакытында. Курслар үттем дә, и шуннан мин аннан заказлар кабул итәм, үземнең тортларымны кертәм. Чыннан да. Мин белмим. Безнең Инстаграмда юк. Вай, бу күп кешегә яңалык булдыдыр, хәтта монда утыручыларга да. Минем нәрсәдер өстисем килгән. Әгәр дә мин эшләп TikTok турында сөйлибез, ВКонтакте турында сөйлибез, Instagram турында сөйлибез, ләкин без Telegram турында онда. Telegram үсеп килешүне түгел инде, ул хәзер инде үскән, шундай глобаль социаль җитәрләр дип. Бер димәле, Telegram'ны ничә яшьтәгеләр кешеләр куллана? Яшьләр куллана әлбәттә. Хәзер ул яшьтәгеләр дә килеп керә. Барманы конкрет бер яше. Конкрет дип инде һәрбер продуктның целевой аудиториясе бар инде, ул үзенең бер. Ул миңа калса ул целевой аудитория бер шул 18, 25, 30 яшьтәге кешеләр. Әлбәттә, ул яшьтәгеләр дә бар, ләкин алар әзрәк. Все, аңладым. Дәвам ит. Һәм бер кимчелек безнең минем подкастның Telegram'да каналы юк. Кирәкме ул? Ну, белмим. Кирәкме ул сезгә? Әгәр дә без ул Telegram каналны ачсак, анда фикерләр язаларлар идеме? Без үзебезнең фикерләрне язалар идек. Дигәндә бер вакыйгага бәйләп, я яңалыкларны кертә алар идек. Татарча. Без анда WhatsApp'та да язышабыз инде булай үзе. Telegram'da da кирәк. Telegram'da ул публичный әйбер булачак, әйме? Канал сама. Ярар. Ниндә бит башка җирдә андай канал ясап була, но ниндә ясап була? ВКонтакте да ясап була. Шәбәйбер бу. Инстаграмда да юк. Әйме, ни сәбәпле юк син анда? Син кызык түгелме кеше тормышын тикшерү? Тикшерә ул булай да, тикшерә. Ул табай ул. Үзенә тикшерми. WhatsApp'ta Рәфидә артыннан күзәтеп торам. Беренчедән, әлбәттә, минем уйлавымча, Instagram вакытны алачак, чөнки башка социаль сетьләр сыман, син анда күбрәк утыра башлыйсың, анда теге лентаны карый башлыйсың инде, шуңа күрә вакыт алмачак. Икенчедән, мин теге фото, видеога төшергә яратучы кеше түгел. Шуңа күрә мин үзем нәрсә куймам анда. Ачтым да мин ул аккаунтны. Нәрсә куймам? Футбол турында куйырый, бер нәрсә. Кая барганыңны? Ну, үзеңне куйырга димәгән бит Инстаграмга. Белмим, миңа калса менә теге шулай миндә кирип калган Инстаграмда селфилар куйырга кирәк дип. Ләкин соңгы арада мин уйлана башладым, бәлки мәдәм ачыргадыр, ачмаскадыр. Но бу йөгрүгә генә бәйле шуңа күрә генә. Йөгрүгә бәйле. Чөнки мин күзәткән видеоблогерларның күбесе актив үзләренең каналларын, аккаунтларын апаралар Инстаграмда. Һәм аларның теге алар артыннан җигеп карап барыр өчен, аларның киңәшләрен күрер өчен, тыңлар өчен. Шуңа күрә бәлки кирәктер дип уйлыйм, ләкин әле уйлану нинди генә процессында гына. Узак бармы син уйлану? Белмим, әлегә Сезгә хәбәр итерсең. 60-ка 40 теге кирәк түгел. Безгә язылырсың. Әйе, безгә язылырсың. Сезгә? Әйе. Анда да күзәтеп барырсың. Син әле WhatsApp-ка җитмидер. Мин сен ВКонтакте артыннан да күзәтеп барам. Әгәр дә мин шуны әйтә башлаган идем, әгәр дә мин мәсәлән эшләмәсәм, ул минем ВКонтакте эшкә бәйле, мин ВКонтактены бетерер идем. Бетерә алмассың. Юкмы? Син юк, мин бетерә алам, син юк. Мин музыка өчен утыра минем янда күбрәк. Юк, мин соңгы арада ВКонтактеда музыка тыңлаганмын. Юк, мин музыка өчен утырам. Син башка җирдә. Минем анда хәтта подписка да бар, ләкин мин музыка җырлар. Син подписканы безгә бирә алмыйсыңмы? Ул бер суммы әле? Бер суммы. Бирә алмыйсыңмы? Нигә бирергә бер суммы?
Мен аны бір сымға өзің неде ол подпискаға жазып аласың. Мен көбірек YouTube Music татымын жырларына. ВКонтакте менің үшін жаңалықтар білу үшін керек. Анда футбол турында жаңалықтар білу үшін, саясат турында жаңалықтар білу үшін ол мен оңайлы. Мен башқа жерде, мәселен, Яндексін ашып, мен анда жаңалықтар оқып отыра алмаймын. Шулай Телеграмда да ашып. Мен Телеграмда оқимын. Но Телеграмда har bir канал айырым ашыра керек. Мен шунысы оңайсыз. Әнеде ВКонтактеда сен лентаны өзің үшін оңайлы итеп түзей аласың. Анда тегес. Уақыт керек бит аңа фильтрлап отырга. Ну, білмеймін, менікі түзілген енді. Аныкы фильтрланган инде. Менікі жоқ, менің анда шүп. Соңғы көре меңа өзіме нәрсе қызық, шул гына барлыққа келе. Әгәр дә ВКонтакте болмаса, мен ол жаңалықтар турында гомум біреуді дә белмәячәкмен. Башка жерден таба алмаячакмын. Бір сөзіңді айтасы келем, мына қазіргі уақытта ВКонтактеда татар тілі проектларын өстеру мақсатынан шундай башлап. Анда подкаст бар. Менә шул проектта подкаст та катнаша. Давам ит. Ничә кирәк бара ул? Ну, әле 3-нче көне генә әле бу проектның. Беренче көнендә анда оештыручылар беседага һәм группага сылтамалар җибәрделәр инде. Шул һәрбер башта син әлбәттә заявка җибәргә тиешсең һәм синең заявкаңны алырга тиешләр иде. Ягъни кабул итәргә тиешләр иде. Әгәр кабул итмәсә, син чакырмыйлар инде бу беседага. Һәм менә подкастны кабул иттеләр. Анда ялгышмасам 76 кешене кабул иттеләр әлеге нигә беседага. Бу проект ма 76 яисә кеше? Ну, кеше. Һәрбер иң хатыктан атып китәм. Бу проектларын сине кабул итәләр һәм син ялгышмасам бер атна дәвамында дәвам итәчәк бу лекциялар, курслар дәвам итәчәк инде. Һәм һәр көнне син бирем эшләп җибәргә тиеш булачаксың. Һәм шул биремнәр нәтиҗәсендә баллар төзеләчәк һәм иң азакта син үзеңнең проектыңны төзеп җибәргә тиеш булачаксың. Дигәндә максатларыңны күрсәтеп, нинди кешеләр катнашканыңны, аудиторияңны күрсәтеп, бүтән нечкәлекләрен язып, проектыңны җибәргә тиеш буласың һәм оештыручылар 3 җиңүчене билгеләячәк һәм аларга грант бирәчәкләр инде. 150 мең сум, 100 сум һәм 50 мең сум. Өмет бармы? Өмет бар. 76 гына кеше. Видеосы аңлайсың, ул безгә аны әйтмәгән ни? Кызы бу бөтенләй кызыл әйбәт. Ни дип уйлыйм аны проектта беләм. Ярдәм. Подкастны күбрәк кеше беләчәк. Гомумән социаль эшләрне үзеңә файда өчен кулланып буламы? Әлбәттә. Ничек? Шул блог. Мен әйттем, мәсәлән, реклама чарасы буларак кулланырга мөмкин. Аны подписчикларың, язылучыларың күп булса аны ниндер. Мен сез уйладыгыз да ниндер проект ачып җибәрергә. Һәм әлеге проектның аккаунты кайда иң беренче булып кайда язачаксыз? Одноклассники-да иң начар аудитория түләү ягына. Шуңа күрә анда үзеңнең проектны ясаулар. Юк инде анда ясамый. Киңәшмәсе. Юк, былай гына. Безнең бер проект бар бит инде. Мин Телеграмда Вокруг КФУ дип атала. Вокруг КФУ дип атала. Аңа язылыгыз. Син әйтәсең, мәсәлән, ул проект дигәндә син видео проект. Юк, гомумән, менә проект, ниндидер проект, шул булсын дип торт пешерү. Шул булсын янда. Мен Instagram ясаячакмын, иң беренче. Мен анда фикерімде бар яңа страницасы. Мен Instagram белән ВКонтактены ул яктан ничектер тигезрәк күрәм барыбер. Мин иң беренче ВКонтактеда эшләдем бар. Әйме. Чөнки ВКонтактены мин төптән беләм дип әйтер идем. Ну, барыбер нигезләрен Instagramдан ниткәндә. Instagramны мин гомумән белмим. Ничек эшләргә кирәк, нәрсә, ничек файда. Ничә ел утырам мен дә белмим бугай әле. Ничә елымны утырам. Мен гомумән контактны белмим. ВКонтакте нигәдер, юк, Телеграмны инде менә нинди проект булуна карап. Мәсәлән, мен Телеграмда да ачар идем бер нәрсә. Телеграмда Әгәр дә син блог кебек бер нәрсә башлап җибәрсәң, анда проект дип әйтгәндә, Телеграмда шулай ук кызыклы булыр иде ул. Вот. Соңгы миндә хәзер әгәр дә минем алдымда сайлау торса, бу сайлау Telegram белән ВКонтакте арасында торыр. Инде Instagram арасында түгел билгеле. Кайсы социаль челтәр сезнең өчен уңайлы шунда утырыгыз? Һәм безгә языгыз әле, алар кайда утыра микән безнең тыңлаучыларыбыз. Көтеп калабыз. Һәм безгә язылыр, чөнки күп кенә социаль челтәрдә безнең аккаунтлар бар. Ну, подкастны кайнаш шәхси аккаунтлар турында әйтмибез. Ләкин подкастны кына язып алабыз һәм анда
Кайбер чакта яңалыклар чыгып тора. Кайбер чакта. Кайбер чакта. Киләсе чыгарышлар турында аеруча шул аккаунтлардан бер аласыз. Саулашырга да вакыт. Шушы ноктада Саулашырга кирәктер. Тыңлаучыларыбыз белән менә бүген бик кызыклы подкаст булды. Мин сезгә кадәр рәхмәт әйтәсем килә. Шундый күңелле генә авыр паралардан соң бу шундый теге кайф күтәренкелеге булды инде. Һәм тыңлаучыларыбызга рәхмәт әйтәсе килә инде. шушы минутка кадәр тыңлагансыз икән, рәхмәт. Безнең белән булыгыз, безне тыңлагыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Пока. Татарча сөйләшегез. Пока. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз, достар. Татарча сөйләшегез. Пока. Пока.